Salam YouTube, исәнмесез хөрмәтле безнең һәр даим безнең белән булган тамашачыларыбыз. Исәнмесез, хәерле көннәр, кичләр, төннәр, иртәләр булсын. Кемнәр кайда кайсы вакытта карылар. Исәнмесез. Әйе дуслар, без бүген сезгә һәр вакыттагыча яңа челлендж әзерләдек. Ул челленджны башлар алдыннан мин сезне таныштырып китәсем килә минем янәшәмдә булган иң якын кешеләрем белән. Тормыш иптәшем, яраткан җаным минем Илдар Хакимов бүген сезнең белән. Һәм инде әлбәттә минем дөньядагы иң изге кешем минем әнием Фира. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Шулай итеп, дуслар, яңа челленджыбызның әз генә кагыйдәләре белән сезне таныштырып китәрбез. Челленджның исеме аталачак "Кем мине яхшырак белә" дип. Әйтә алмыйм инде, Илдар белән без синең белән ничә ел бергә яшибез? 13-14 булды инде. Югалып калдым. 13 белән 14 арасында. 13 белән 14 ел арасында, әлбәттә, Илдар мине бик яхшы беләдер дип уйлыйм мин. Син үзең ничек уйлыйсың? Беләм инде, яхшы беләм. Үзеңнән дә яхшырак беләм. Шулаймы? Ул шулай дип уйлый. Ул Илдар уйлый, ул мине миннән дә яхшырак белә дип. Әни син мине яхшы беләсеңдер инде. Үзем ничек әйтергә инде. Әйе. Хәзерге тормышыгызны о кадәр аерым торасыз бит. Әйе. Әзрәк беләм, Но туганнан бирле кияүгә биргәнгә кадәр син мине бик яхшы беләсең. Бик сораулар була инде. Әйе. Сораулар чыннан да мин дуслар алдан ук әзерләп куйдым. Алар төрле сораулар. Монда теге бик тирән мәгънәле һәм инде көтелмәгән сораулар да булырга мөмкин. Шуңа күрә сез әзер булып торыгыз, ярыймы? Ярар. Дуслар, без инде бу инде теге ярыш кебек булачак. Шуңа күрә сез дә карап барыгыз, безгә комментарийларыгызны бирегез. Кем безнең тизрәгрәк һәм яхшырак реакция биреп, менә Илдарның буын кулында дудка тоттырдык. Кем беренче әзер була, ул шушы менә әнинең бүген кулында барабан. Тусылып күрсәтим диде. Менә шулай. Кем беренче әзер була, ул шушы яки дудканы, яки барабанны кагырга, сызгырга тиеш була. Шуңа күрә без әзер, мин әзер, алдан ук әзерләнгән әйберләрем бар. Сез әзерме? Без әзер. Ну, соң күрсәтегез ничек әзер булганыгызны. Всё, әни уже беренче. Шуңа күрә башта баягы әйткәндә сызгырган идем, мин көтмәгәндә тагын бер ди. Соң менә шуны көтмәгәндә булырга тиеш бит. Әзер булырбыз. Шулай булгач, әйдәгез, реакциягызны тикшереп карыйк. Менә шушы серле матур сандыгымны, минем йөрәктә булган әзерләнгән сорауларымны хәзер ачам беренчесен. Мин күрмим нинди сораулар булганын, алар барысы да ябык. Шуңа күрә мин кулны тыгам да шулай. Беренчесен алам да һәм сезнең каршыгызда, алдыгызда укыйм. Сорау мондайрак, дуслар. Нинди җырга минем беренче клибым төшерелгән иде? Нигә булай ашкынасың, йөрәк? Әни син молодец. Мин уйлап утырам әле, мәйтәм, башта синең сырың булды микән дип, или чынлап та, или синең сырың? Нигә булай ашкынасың, йөрәк дигән җырга. Менә күрәсең, ул вакытта Бу вакытта мин юк инде. Шуңа күрә әни ул вакытта мине инде беренче җырларымны һәр вакыт тыңлап, бәя биреп бара иде. Әнигә иң беренче җырым булганнан соң, мин иң беренче ул җырны әнигә тыңларга җибәргән. Шуңа күрә 0-га 1 дуслар. Ту-ту-ту-ту. Сахраларга китте тавышым, сахраларга китсә дә тавышым, басылмады йөрәк сагышым. Әни җиңә бара, сорауларны артка куя барам. Икенче сорау, дуслар. Бу сорау шулайрак атала, дуслар, китап турында. Чөнки безнең 3 китабыбыз дөнья күрде. Җаным, син беләсең, беренче китап нинди аталайды безнең? Без икәү. Ул китап безнең эксклюзив, бер яклап Илдарныкы, икенче яклап минеке иде. Икенче китабыбыз ничек? Бәхет бит ул дип аталайды. Һәм өченче китабыбыз ничек җырчы булырга дип, әле генә ул сентябрь аенда дөнья күрде. Без ул китабыбызны үзебезнең концертларыбызда күрсәтәбез, сөйлибез һәм безнең концертларыбызда бу китап белән тулысынча танышып була, дуслар. Шуңа күрә сорау китап турында булыр. Хәзер соңгы китапта иң беренче нинди җөмләдән китап башланып китә? Ничек җырчы булырга дигән? Юк, беренче бүлек нәрсә турында?
İştəliği kerakmi? Эчтәлеге менә беренче бүлек нәрсәдән башланып китә? Үзе сызгырды, үзе белми. Сөйлә. Кадерле тамашачым, мин бу китабымны яздым, менә шулай булай дип үзең кул сүзләрен белән. Кириш сүз, әйме? Кириш сүз яздым. Әйе, менә кириш сүздән соң. Кириш сүз ул бөтен китапта була. Ничек син шушы җырчы юлына килгәнсең, ничек килеп эләккәнсең? Кыскача гына. Юк, дөрес түгел. Әни, ду. Ду, айта алмайм, потому что оқыдым китапны, оныттым, хәзер айта алмайм. Әйтә алмыйсың. Алмасын. Җавап буларак иде, дуслар. Минем китабымның беренче язмасы башланып китә. Кая мин тудым? Менә кая тудым? Минем туган ягымнан башланып китә иде безнең беренче абзац. Шуңа күрә беркем дә җиңмәде. Начар укыгансыз китапны тагын бер тапкыр укыгыз. Ярар. Бер дә борчылмагыз, монда сораулар бик күп. Шуңа күрә икегезгә дә җитәр әле. Миңа да җитәр әле монда сораулар. Аха. Сорау менә булайрак, дуслар. Первое блюдо, которое научилась готовить я. Мин сызгырыкта тормыйм. Аш. Дөрес әни. Аш. Нинди аш беләсеңме? Исеңдәме икән? Тукмаш аштыр. Кышыткан ашы. Кыжыткан аш. Әни исеңдәме кышыткан ашы пешергәч сезне пешергәч әйдәгез ашарга керегез дип бергә шунда тузы күбрәк булган иде. Әйе, дөрес аш пешерергә өйрәндем, кышыткан ашы. 2-гә 0. Җаным, син нәрсә? Давай не подкачай. Ишә нәрсә пешергәнен белмим. Синең яраткан ризаң мин пешергән. Син кыстыбы яратам. Кыстыбы. Кыстыбы. Әйе, Илдарны кыстыбы ярата. Ну, шу Ну, сирәк булганга тәмле була бит. Тәмле була инде ул. Җаным, ярат. Син Бәлеш калган бит. бәлеш калды. Бәлешне инде мин Казанга килгәч пешерергә өйрәндем инде. Татар халагашлары тәмле. Татар халагашлары шуңа күрә. Әйе, 2-гә 0 безнең уеныбыз бик яхшы бара дип саныйм мин. Әни инде. Юк инде җаным, мин синең яклыда, нинди яклы, ничә дип саныйм. Кайсы бер вакыт төшәсең дә уртайын. Соң сөйләмә. Әйдәгез, менә. Минем яраткан шоколадым. Моя любимая шоколадка. Сникерс. Дөрес. Дөрес, ничек дә гүзәлнең сумка төбендә бер сникерс әйтмәсә, ул гүзәл булмый. Әле белмәд түгел, алар башланып ташланганнары бер өчәүне табырга булар. Берсе мондайрак, берсе кыскарак, берсе булайрак, да башка җил бета. Ну, соң кая шәй эчәргә туры килә шунда. Шәй эчәргә туры килсә, аннан соң юлда, узак юлда китеп барганда вакыт булмаса, менә шулай. Шуңа күрә безнең нәтиҗәбез 2-гә 1. Менә уем нормально китте хәзер. Без искән заманда, безнең белән торган заманда сникерслар юк иде. Әйе. Белмәйм мин. Бер заман әтей Трускавецка барды да ял итәргә алып кайтты. Бер 25ләп шоколад булгандыр анда, әниеме, күбрәк булмаса. Холодильникны тутырып үйіп қойғаннар. Ол шоколадны күргәч күз шакмак кебек булды малай. Ол шоколадның өстенә чәчәк төшкән, мондай түгәрәк эчендә чәчәк, роза чәчәге төшкән. Шундый матур, шундый тәмле. Хәзер үзем ашадым. Хәзер бит инде чыгып дусларга да өлешәсе бар. Әти-әнигә әйтү юк. Берне алдым, чыгып киттем. Велосипедта йөреп керәм. Жвачка кәгазьләре җыеп керәм. Миңа хәзер теге бирәләр, бартыр. Элек шулай кызыгый бит. Ул Индия фотографияларын җыеп керәм. Әниләр белмиләр. Шулай итеп бер холодильник ачканда ул шоколадлар юк иде инде дуслар. Шуңа күрә шоколад менә шундыйрак, ул вакытта шундый, хәзер сникерслар барлыкка килде. Ага. Монда менә узынрак сорау. Әмма ләкин бик кыска җавап биреп буладыр дип уйлыйм миңа. Певец, который нравился в юности, или певица, или музыкальная группа. Гомумән, менә электән кемне мин тыңлыйдым? Айдар Галимов. Син әзерләнеп утырасыңмы соң? Әни теге. Шибетеп алган, сразу теге. Әзер булып торам. Реакция бетерә? Реакциядан түгел, реакция бар, просто белем юк. Белем. Ярар, инса.
Yok şundan da sen bala şakta benim нәрсе тыңла, сен қоям білесің енді. Бір ойлап құрғанда. Но мен әйткәнем бар иде инде, мен шыннан да Айдар абый белән әле бүгін дә без аның белән бик дуслар, Аллага шөкер. Айдар абыйга да сәлам әйтим әле. Айдар Галимов казыр сәлам. Сәлам айтам. Әйдә, әни дә әйтә. Айдар абыны мен дә тыңлап үстем. Шуңа күрә. Ижар укытучым ул. Benim özümнің нық яратқан жыршейді ол. Әйе. Кассеталарын алып бір тоқтамай, тыңлайбыз. Әйе, шулай. Айдар абый хәзер дә яшь. Аның әле күп юбилейларына карамастан, ул чыннан да бик яшь, бик мөлаем кеше. Рәхмәт Айдар абыйга. Алла бистә февральдә юбилей буланың. Шулаймы? Дина, үзе беләм икән без кунакка җыйнабыз. Без куйнакка җыйнабыз. Ярар. Безнең нәтиҗәбез 3-1 дуслар. Уен бик каты кызды. Бара. Җаным давай, әйдә, давай. Су түгел, затты самырланмый. Минем янга кил, җаным. Әйе. Бәлки син минем яндарак булсаң, яхшырак тезрәгрәк җавап бирә алырсың. Әйдә. Сорау. Минем кичкенә чакта миңа әйтелгән кушаматым нинди булган икән? Син беләсең әле? Беләм. Гузик. Шулаймы? Ну, кызлар шулай дип әйтәләр иде инде. Әни син беләсеңме? Юк, шуннан да потом теге булай теге әллә кем дип теге. Ширәм, үлән дип йөртмиләр иде инде. Ладно, молодец, дай петь. Молодец. Ты больше так не будешь? Да? Қолың шикер Дай генә пеш. ул. Лучше бирмә. Шикер генә. бар. Ярабар. Бар җуны бал Камила белән. Бар кулларын чайкатып килгезә ул бар. Мен әйтәм, гузик дип үзең сөйләгәнең бар я. Әйе. Икәнең бар, шуңа күрә мен калган ишеткәнем юк. Миңа бик киш бирәләр бу сорауны. Ул журналистлар да бик күп бирә. Әмма әйтәсем килә дөресен, гузик дип теге йөртәләр иде кызлар үз арабызда класста гына инде. Ә булай теге зурлап әйткән кушаматым юк иде инде мин. Дөресен әйткәндә. Бер бал. 1 бал. 2-га 3-2 дуслар. Уен бик яхшы бара. Сорауларга җавап кайтарыла. Шуңа күрә киләсе соравымны алам. Минем күңелемне нәрсә күтәрә ала? Бергә? Бергә җавап. Ну, бергә булгач әйдәгез. Мен ойлайым, яңы жыр язырып кайту. Матур, үзенә акшаган. Әй, синең җавабыңны кабул итәм әни. Җаным син? Ну, син кибетләргә барып, матур күлмәкләр алып кайтсаң, үзеңә бер 10-15-не, шуннан кайфың күтәрелә инде. Көндәлек күлмәкләр инде. Юк, шәрәп әйтәм, 15-не дип. Гомумән, теге кибеткә барып, син бит инде булай да кибеткә барырга вакытың юк. Мин Гүзәл белән кибеткә йөрергә яратмыйм ишен дигәндә, чүпрәк-чапрак карап йөрергә. Бердә бер 5 минут карасам, миңа сәгать йөргән күп була. Акыры син үзең барып, үзеңә теләгән әйберләрне, күлмәкләрне кайтсаң, күңелең күтәрелә инде шулай. Соң мин бит мин үземә генә алмыйм. Иң беренче мин алам Самирга, аннан соң Камилага алам, аннан соң Элларига алам бер нәрсә, аннан соң сиңа алам. Наскисыз кайтканым юк. Хам иң соңгы чиратта гына үземә алам. Шуннан сөйнәм инде мин кызлар, вакыт калса үземә. Миңа носки аласың, үзеңә шуба аласың. Стамала демә инде, көндә шуба алып йөрмим бит мен. Ну, шубасын да кирәк инде. Алай булмый бит инде. Бүтән кызлар белә инде, шуба яңарып торырга тиеш диләр. Искесе булмый шуманың. Гел яңасы гына була диләр. Ярар, берсен кылай. 2 сорауга да дөрес җавап кайтарылды. Мин чыннан да җыр яздырсам да бик кайфым күтәрелә һәм әлбәттә кибеткә йөреп шопинг планып кайтсам да күңелем күтәренке була инде. Аха. Сорау мондайрак дуслар. Ничә яшьтә мин җырлый башладым? Сиңа түгел яшы кирәкме? Әйе. 12 яшь. Дөрес. Мен кайнарга тиштем. Соң шуңа әйтәм бит, монда сораулар төрле. Син белергә Үзе самостоятельно. Әйе, үзем генә сәхнәдә җырлый башлаган чагым, бу минем 12 яшьләрдән булды. Һәм әйтергә кирәк, мин иң беренче конкурсларга барып кайттым дуслар. Уфа шәһәрендә иде ул, Звездочки Башкортстаны дигән беренче тапкыр шушы конкурска барып, беренче урын алып кайткан идем. Һәм миңа беренче урынга Дэнди уенчыгы биреп кайтарганнар. О, шуннан соң көн бетте. Төне шуны уйнап чыга идек. Менә карамысы бик узын сорауга ошап тора. Ага.
Мин үскәч кем буласым килә иде? Юрист. Юриста, журналиста. Юрист, журналист, таксист, гармонист. Һәм нәтиҗәдә җырчы. Яра дуслар, чыннан да дөресен әйтим, 9 класста мин түйенчекләрне төнәп, юрист булырга дип укырга чыгып китәсем килгән иде. Әти мине җибәрмәде. Әти мине җибәрмәде. 11 классны укып бетер, тәмамла, аннан соң үзебез Холкың начар дип әйтте. карарсың дип әйтте. Юк, холкым минем бик яхшы иде. Шушың Юристка барырга ярамыйсың дигән бит. Ай, ну мин инде теге туры сүзле кеше, мин алдакчы кешеләрне яратмыйм. Шуңа күрә әти инде бик курккандыр инде минем өчен. Әтигә дә зур рәхмәт. Мине юрист итеп җибәрмәгән өчен. Юристлар меңләгән дуслар. Инде минем үземнең хәзерге бүгенге көндә булган профессиям миңа бик ошый. Мин җырларга яратам, минем тамашачым бар. Шуңа күрә мин бик бәхетле, рәхмәт. Соңгы сорау. Но Туктале, монда. ләкин әйтәсем килә. Хәзер мин белсәм, монда җиңүче булмый. Белмәсәң? Белмәсәң? Белмәсәң. Синең нигә карата инде монда? Синең башта Мин әле күрмәдем. нәрсәләр уйниятләп язгансың, кемгә? Мин әле бу сорауны күрмәдем. Әйдәгез болай килешәбез. Бу сорауны син дә белсәң, мин тагын берне өстәп бирәм. Булит. Ай. Яра? Сез килешәсезме мин белән? Шәбс. Соң уен булгач, уен булсын инде. Кем безнең утыла? Шуна. Шул кешегә җәза бирәбез. Китәле инде җыр. Ашу син, вдруг ул әнидер. Юк, нигә кирәкме җыр? Менә тигеп Юк, торган соң җырдан җәза. җыр алып утырганда. Туктале, җәза бит төрле була. Төрле җәза булырга мөмкин. Торт белән чәйшергәнме? Туктале, бәлки, кем белгән. Бәлки ул мунчага барып кайтыргадыр. Кем белән, син беләнме? Ну, соң минең белән иде бәтәш. Давай, ока. Соңгы сорау. Хәзер без беләбез кем безнең җиңүче кем. Көттермә. Ука. Любимый актер кино. Инди актеры. Хунам Тхилул, Шхурам Махрур. Ани, Кемдер шундай? Мен белмәйм. Индийский актер инде. Беләм. Индийский актер әйе. Только син дөрес әйтмәдең исемен. Каян белеп бетәсең аларның исемнәре? Мапурда Шапур. Ха, бер хатын кыз инде. Хатын кыз, әйе. Ну, видишь, ничья булды бит бу. Мин бит тоже не. Беләм. Менә Индийскийгә. менә ничә булды? Хәзер мин сезгә бер сорау бирергә тиеш булам. Сен хәзер сорау бирсәң, бу уже бит инде әзрәк нидер булат дип. Син мин белгәндә, не белгәндә. Юк. Әйдәгез мин уйлап алам. Әйдәгез мин уйлап алам. Кичкенә генә пауза алам, рекламный пауза алам. Һәм мин хәзер уйлап алам. Магыты белә только. Безнең белән булыгыз дуслар. 2 hours later. Әйдәгез, бер сораум бар. Нинди спорт түрі белән мин шөгыльләнергә яраттым? Теннис. Сезнең белән кызык түгел. Хәл белән уйлап тапкан идем сорауны, икегез дә дөрес җавап бирәсез бер юлы. Бөтен кеше белә. Аны бөтен кеше. Так, хәзер. Мин тургаймы, ябалакмы? Тургай. Син Тургайда ябалакта. Там сен 1 сәгать йоклыйсың көндә. Тургай. Жабырны гептен тора түгел. Әйе, дөрес. Güzel Ну, yaşam tozu. Моны бит мин әйттем. Тургайда ябалакта дип. Син сәгать 7дә торасың да, сәгать 3тә ятабыз 2дә. Шулай бит. Жабырлык минемчә Ябалак ул була, Көндез көндез йоклый торган кеше. юк инде, әкият сөйләмә. Аты Ну, уже безнең эше белеү теге. буенча ул шулай. Ночной сменда эшләгән кешеләрне әйтәсең син. Ну, соң ябалак бит инде төне буе күзен булай чыга. И что, аңардан түгел. Мин әйтәм менә, дуслар, язырсыз комментарийларда. Минемчә, жабырнак ул иртә торган кеше. Иртә әйтик, ул сәгать 6да 7дә тора, ну иртә ята. Ябалак это ул йоклый алмый. Ул сәгать 11гә, 12гә кадәр, 1гә кадәр йөрергә, 2гә кадәр йөрергә мөмкин. Ул соң ята торган кеше. Мин әйтәм, гүзәл ябалак та һәм Тургайда дип әйтәм. Нигендә ул бик иртә тора һәм соң ята. Яра, тагын бер сорау. Келишәмәйді. Тагын бер сорау. Яу жеңсе. Юк, мин җиңмим. Әйдә, тагын бер сорау бирәм. Айда. Дөньяның кайсы почмагында булырга минем хыялым бар. Индия. Али дөрес. Син нәрсә әйтергә теләгән идең? Минме?
мен ойлағаным Мальдива деп. Сен ушунда барасың келейин жаным менин билен. Жоқ енді оға сен өзің айтканың ғана. Жаным. Yok, шыннан да мен дұрысын айтайын сізге достар. Мен кішкене уақыттан берлі Индия киноларын қарап, индиянкаларға ғашық болып, Индия киноларын қарап, шушы Индияға барасым келейді, андағы күлмәкләрне киіп қарасым келейді. Шуңа күрә инде ул кішкене шақтан булган бір хыял, аны яны белә инде Индияға барасым келә һәм әле бүгенге көнгә кадәр мин анда барырга вакытым да булмады, ничектер юл төшмәде. Шуңа күрә җаным, Алла бирсә, Индияға барып кайтасы була инде. Булай булгач. Алла берсә. Кадерле достар, безнең уеныбыз ахырына якынлашты. Һәм безнең җиңүчебез бар, һәм утылучыбыз бар. Җиңүче булып әни танылды, чөнки әни күбрәк сорауларга җавап бирә алды. Ә җаным әз генә сынатты. Шуңа күрә җаным, без сиңа җәза бирәбез инде. Мин сиңа җәза бирәм. Мөмкин булса. Инде. Соң мен әйттем бит инде. Кем җиңми, шуңа җәза бирәбез дип. Нинди жаза Ну, дип? алдан ук мин әзерләп куйган идем ул җәзаны. Мин кем җиңеләчәген белмим бит инде. Шуңа күрә мин әзерләп куйган идем, дуслар, горчица кушылган хрен ашарга дип. Ул берәр закускасы бармы саң? Юк. Үзең генә. Әйбәт бит. Аш белән булса әйбәт булыр, конечно. Зато ортмыйсың. Мен монда әзерләп куйдым мин аны. Ха? Өтәм. Хтамдыкай. Burada özüm kaptıram. Bir qalaq qına kaptıram. Көп болмас. Дыши. Сула. Сула. Выдыхай. Тыга, анекдот бар бит. Выдыхай, кабан, выдыхай. Ой, астагфирулла. Ух, ничего жаным сен менә. Ижан, ай. Жерләр инде үзең. Яра тазарак булырсың. Менә шулай дуслар. Безнең каналда калыгыз. Безнең белән һәрвакыт кызык. Нинди генә сорауларыгыз булса да, тәкъдимнәрегез булса да, һәм дә инде комментарийларыгыз булса, калдырыгыз безнең шушы видео астында. Без һәрвакыт сезнең шушы җавапларыгызны көтеп калабыз, без аларны укыйбыз һәм әлбәттә сезгә җавап бирергә, кайтарырга тырышырбыз. Ә бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Сезнең белән булды минем әнием Фира, җаным, һәм мин Гүзәл Уразова. Хо! Менә шулай дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.